Исәнмесез. Җәй көне урак өсте кебек эшләр барганда фәнни хезмәткәрләр дә зур эшләрдә катнаша. Казанда Алтын Урданың 700 еллыгы турында конференция үтте. Ә бу көннәрдә тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков Казахстанга һәм Алтай якларында барып кайтты. Дамир әфәнде, сөйләгез әле, нәрсәләр белеп кайттыгыз? Нинди конференцияләр булды бу? Әйе, җәй көне безнең галим халкы кызу гына эшли инде ул. Шуңа күрә ике конференция булырга туры килде. Берсе Алтай Республикасында тел мәсьәләсе буенча, тел һәм мәдәният мәсьәләсе буенча. Икенче Казахстанда анда э, Биек дала дигән шундый форум бар. Дүртенче форум инде ул. Аны Казахстанда урнашкан Төркия академия башкарды. Менә башта әйтеп китәргә уйлыйм берничә сүз шушы Алтай Республикасындагы конференция турында. Бу бер яктан тар бер мәсьәләгә Алтай теленең грамматикасына багышланган иде. Ләкин ул теманың турыдан-туры татарларга һәм Казанга кагылышы бар. Чөнки Алтай халкының теле буенча беренче грамматика Казанда чыгарылган. Кайчан? Аны 1889 елны. Бу Алтай теле, бу Алтай крае түгел, ә Алтай дигән республика бар һәм Алтай дигән милләт бар. Милләт. Шушы шушы Алтай һәм төрки милләт һәм татарга бик якын. Алтайлар халкының теле турында сүз бара. Алар татарга бик якын, чынлап та һәм хәтта э, төньяк алтайлыларның үз атамасы тадар кешесе. Шуңа күрә бу безнең кызыклы әйбер. Э, монда шуңа игътибар итәргә кирәк. Чынлыкта менә шушы грамматика Казанда чыккан. Озак кына дәвердә башка төрки халыкларга карата мисал яхшы эшләнгән грамматика булып саналган. Шуңа күрә үз вакытында бу теге Татарстанда, э, Казан губернасында эшләнгән инде Казанда эшләнгән әһәмиятле бер фәнни хезмәт булып санала. Ну, алтайларны өйрәнү бездә шактыйдан булган инде ул, үзебезнең халык та аның белән шөгыльләнгән бераз. Ну, күбрәк монда рус галимнәре эшләгән әйберләр бу. Ләкин монда шунысы әһәмиятле, шушы тел мәсьәләсен тикшергән вакытта монда килеп чыкты башка хәзерге заман төрки телләренең хәлләре мәсьәләсе дә. Э, мин анда үзем чыгыш ясадым тел мәсьәләсе буенча түгел, ә татар дастаннары буенча. Һәм э, Казаннан тагы башка галимнәр дә бар иде, мин үзем генә түгел, университеттан да кешеләр бар иде. Шуңа күрә монда эшләгән вакытта без инде беррәк э, рухта Э, теге үзара сөйләшеп, тел мәсьәләләрен тикшердек. Ну, дөресен әйткәндә, башка төбәкләрдә дә, республикаларда да милли телләрнең хәле бик әйбәт түгел. Алтайлар әле котылып калалар шуның өчен генә, аларның яртысы халкының авылда яши, бездән аермалы буларак. Шуңа күрә авыл бераз ярдәм итә монда, ләкин шулай да проблемалар бар икәнлеген күрсәттеләр. Алар инде тырышалар күбрәк хәзер шәһәрдә менә гимназия һәм ул гимназияне алар эшләтәләр интернат тибында. Авыллардан э, теге э, талантлырак балаларны бер җиргә җыеп, шушы шәһәр шартларында аларны э, телне, мәдәниятне укытып инде аерым, ну, элитар төркем буларак тәрбияләргә тырышалар балаларын. Бу билгеле Казанга да мисал булып тора берникадәр дәрәҗәдә. Безгә дә андый э, мәктәпләрне Яки без авылда калабыз, яки без шәһәрне татарлаштырабыз. Әйе, башка вариант юк. Мөмкин булса, әлбәттә. Башка вариант юк. Менә нишләптер шәһәрдә кереп булмый татарлык. Ну, беренче чиратта мин уйлыйм, менә бездә шул җитеп бетми элитар мәктәпләр. Әгәр дә ул э, планнар бар инде, күп телләр өйрәнә торган шундый элитар мәктәп булса, мин уйлыйм, ата-аналар балаларын бирерләр дип. Кызганычка каршы без гел э, теге Э, рядовой мәктәпләр төзергә тырышабыз. Э, элитар мәктәпләрдән башка мөмкин түгел. Ул башка дөньяда шулай, чынлыкта. Андый мәктәпләр булырга тиеш. Алтай конференциясенең резолюциясе йомгагы гомумән федераль үзәктәге барган сәясәткә карата ниндирәк ну, юнәлештә? Сәяси мәсьәләләр каралмады, әмма анда барыбер теге туган телләрне, әдәбиятны, э, туган телдә китап чыгаруларны көчәйтергә дигән пунктлар керде. Башка милләтләрнең, республикаларның вәкилләре бар идеме? Бар иде. Ну, күрше халыклардан казак, э, кыргызлар булды, гафу итегез, кыргызлар. Һәм аннан соң бөтен күрше тирәдән инде төркиләр булды. Анда хакаслар бар якын тирәләрдән. Аннан соң башка вак төрки милләтләрнең вәкилләре бар иде. Себер татарларыннан вәкилләр бар иде. Шуңа күрә э, теге Себер төркиләре катнаштылар дип әйтсәк дөрес була. Аларның да бирешәсе килми бит. Кечкенә халыклар да бар бит инде, Телеут кебек анда. Беркем дә бирешергә теләми. Төрле юллар кулланырга тырышалар. Берничә мең, 2000, 5000, 15 меңлек милләтләр дә телләрен сатырга теләмиләр. Шор дигән халык вәкилләре, алар сөйләделәр үзләрен, теге ничек алар, э, алар шорларның бит гомумән республикалары юк, алар таралганнар. Барыбер шушы менә милли мәдәни мөхтәрият аркылы җыелышып, анда үзләрен сакларга тырышалар. Чөнки бүтән вариант калмагач, шундый юл гына булып чыга. Үз үзеңне саклыйсың һәм Төрле бәйрәмнәр үткәреп, шунда телне әйләнешкә кертеп, шул юл белән үсергә мөмкинлек бар. Алтай халкы да сан ягыннан бик зур түгел, шорлар, телеутлар да, алар да телләрен саклагач, безнең татарга ят инде алай тиз генә капитуляция ясау, үзенә үзенең теленнән ваз кичәргә тырышу, безнең бетәбез инде дип әйтү, минемчә бетмибез, бетергә мөмкин дә түгел. Ну, татар әле бит алай гына бетмәс дип уйлыйм мин, ләкин барыбер аяк терәп менә үзебезнең мәнфәгатьне үткәрергә тырышырга кирәк. Беренче чиратта бу безнең үзебезнең мәсьәлә. Безгә минем уйлаулар һәм күзәтүләр буенча читтән әллә нәрсә ярдәм булмас. Менә мәсәлән, Казахстанда булган вакыйгаларга күчсәк, анда чара ул мин әйттем инде шушы дүртенче төрки форум. Мин аның өчесендә катнаштым. Ул анда бик күп илләрдән галимнәр киләләр. Бер-ике сүз әйтергә кирәк, төрки академия ул нәрсә? Моннан шактый гына дәвердән элек оешткан оешма, аны бәйсез төрки дәүләтләр оештырдылар, Урта Азиянең, димәк, казахлар, төркмәннәр, кыргызлар һәм үзбәкләр һәм аларга кушылды Төркия. Шушы Азербайҗан әйтте. Азербайҗан, Азербайҗан да, әйе, Азербайҗан. Димәк, монда угызлар һәм кыпчакларның оешмасы булып чыга бу. Һәм алар шушы оешманы оештырганнан соң әле үз тирәләренә тупладылар, милли академияләрнең да тупладылар үз тирәләрендә. Бу шундый үзенә күрә бер методик, аннан соң фәнни үзәк. Аның кешеләре һәм матди нигезе дә бар бит инде. Моны, димәк, Казахстан шундый бөтен төрки халыклар өчен нигез булырлык фәнни структура булдырган һәм үз хисабына, шулаймы? Казахстан өчен бик әһәмиятле, чөнки Казахстан дөньяга, төрки дөньяга үзен шушы оешма аркылы да таныта. Менә бит чакырдылар шундый күп галимнәрне. Алар Казахстандагы фәнне күрделәр. Казах галимнәре катнаштылар дискуссияләрдә, бик күп чыгышлар булды. Һәм шул вакытта Казахстандагы эшләнгән эшләр турында монда бер отчет кебек яңгырый. Бу әһәмиятле чара. Нинди чыгышлар булды бу конференциядә? Ну, чыгышлар бик күп төрле. Бу Нур-Солтан шәһәрендә булдымы? Нур-Солтан шәһәрендә булды. Чыгышлар бик күп төрле булды. Ул секцияләргә бүленеп эшләдек. Докладлар бик күп булу сәбәпле кыска гына вакыт бирелә инде анда. Шуңа күрә теге Казаннан университеттан өч галим бар иде. Шуңа күрә без ялгыз гына булмадык анда. Гадәттә әле килгән кешеләр арасында тагын бер-ике татар була башка төбәкләрдән килгән, андыйлар да бар иде. Шуңа күрә бу, мин уйлыйм, фәнни яктан нык уйланылган һәм уңышлы форум булды. Һәм анда сөйләнгәннәргә чыгып караган вакытта, билгеле, төрки республикаларда үзләренең милли мәдәниятләрен һәм телләрен үстерү өчен нык кына эш бара. Казахларда бигрәк тә эшләр каты бара. Мин шаккатып карап тордым, анда бик күп санлы китаплар чыгарылган. Хәтта менә безгә танылган әсәрләр Рәшиддинның Таварихи теге ни елъязмасы. Ул русча чыккан шундый калын-калын дүрт китаптан тора бит. Шуны казахлар казах теленә тәрҗемә итеп, шуның оригиналын артына кушып чыгарганнар казах телендә. Димәк, болар фәнне казах телендә үстерү өчен чыганакларны чыгарып маташалар. Бу бит инде фарсы теленнән тәрҗемә итәргә кирәк әле. Димәк, эшләр бара. Менә шундый мин карап чыктым, шундый китаплар монда күп иде. Казахлар Казах ханлыгы Алтын Урда белән генә түгел, ә чыганаклар чыгару белән бик нык шөгыльләнәләр. Казан галимнәре, шәхсән үзегез бу төркиләр форумында нинди темаларны күтәреп чыгыш ясадыгыз? Ну, мин үзем Чурабата дастаны турында чыгыш ясадым. Ул казахлар өчен бик кызыклы булды, чөнки Чурабата дастаны казахларда да бар. Һәм ул башка төрки халыкларда да бар. Минем тема иде шушы Чура батырның герое Чура Нарыковның нинди кабиләдән булуы турында информация бирү. Ул бәхәсле мәсьәлә иде. Мин шуны, шуңа күрсәттем бу бәхәсле мәсьәләне чишү юлларын. Ул хәзер инде аңлашыла. Чура батыр Казанда яшәп үлгән. Ул э, кара шәбәкләрнең берсе булган һәм Аргын кабиләсенең вәкиле. Аның туган э, монда теге яшәгән урыны, төп биләмәсе безнең Дубияс районына туры килә. Анда Карауҗа дигән авыллар да бар. Карахуҗа ул Чура батырның нәселенең башында торган шәхесләрнең берсе. Карахуҗа Идегәй дастанында да искә алына. Идегәйдә әйтелгән, Карахуҗа батырым арганнарның башы иде дип. Шулай итеп, төркичелек ул заманында репрессия елларында пантюркизм дип гаепләнәләр иде. Бисмилла әйткән кешеләрне панисламизм дип әйтәләр иде. Туган тел кирәк дип әйтсәң, милләтчелек. Андый чир әле дә бар. Ләкин барыбер шушы турыда э, Россиягә бик уңай караган зур төрки дәүләтләр шушының белән шөгыльләнә икән, димәк бу Татарстан өчен дә мөһим һәм позитив хәл бит инде бу. Андый бернинди шик шөбһә юк бит инде. Хәзер мондый әйберне өйрәнү ул бит зур шатлык инде. Юк, дөресен әйткәндә, монда Россия галимнәре актив катнаштылар, күп Россия галимнәре. Шуңа күрә минем иске танышлар да, мәсәлән, Дима Васильев гомер буе Мәскәүдә эшләгән Институт Востоковедения, шундый кешеләр күп катнашты. Шуңа күрә бу төрле халыкларның үзара якынаю ысулы бит инде. Мин ишеткән идем, Дамир Исхаков бу әңгәмәгә күкрәгенә медаль тагып килеп керер дип. Мин ишеттем, ниндидер дәүләтме, академикмы бүләге биргәннәр сезгә. Әйе, минем өчен көтелмәгән әйбер булды бу. Мине шушы Төрки академиянең бар аның алтын медале. Шул алтын медаль белән бүләкләделәр. Ну, бүләкләнүчеләр арасында югары дәрәҗәле кешеләр бар иде. Кемнәр алар? Менә Монголиянең беренче президенты Ачарбат, аннан соң э, беренче Азербайҗанның премьер-министры Гасанов Азиз оглы ул э, минем белән сөйләшеп соңыннан Минтимер Шариповичка сәлам дә әйтте. Очрашканнары бар элек-электән. Аннан соң э, зур галим монда Казах академиясенең член-корреспонденты Смагулов Разак әфәндегә, ул антрополог, медаль бирелде. Мондый дәрәҗәле даирәдә бүләк алу минем өчен теге уңай күренеш булды инде, мин аңа бик шатландым. Аннан соң ул бит шушы төрки халыкларны берләштерүче бер оешмадан алу әһәмиятле. Анда менә мин ни өчен шуны кабатлап әйтәм. Мин соңыннан Төркия академиягә барып, аларның карадым китапханалары, бик яхшы китапханалары бар. Һәм анда һәрбер халыкның китаплары аерым-аерым стеллажда аерым куелган. Татар китаплары бар күп кенә аерым. Бездә Нәүрүз фестивале үтте, төрки халыклар турында искә алабыз, ләкин тар даирәдә генә. Күпчелек халык әле без төрки халыклар төркеменә керәбез һәм без күп, ничәдер 100 миллион дигәнен белмибез. Димәк, шушы әйберне дә аңлата башларга вакыт инде бөтен киң халыкка да. Әйе, менә аны шунда шунда күрәсең инде аны, дөньяда без күп икәнлек. Хәтта менә бар е Әфганстандагы үзбәкләрдән вәкил бар иде. Очрашып сөйләштем аның белән. 3 миллион үзбәк бар икән Әфганстанда. Һәм ул галим миңа әйтте, мин Казанда эшләп караганым бар, диде. Димәк, читтән дә килеп йөриләр безнең. Бу эшләрнең нигезендә тагы саллы фәнни хезмәтләребез бар бит алар һәм төрки галимнәребез дә бар, төркичелекне өйрәнгән. Менә шундый зур вакыйгада булып кайтты Дамир Исхаков, тарих фәннәре докторы. Ул Алтайда үткән тел мәсьәләсе буенча үткән конференциядә һәм Казахстанда, аның башкаласы Нур-Солтанда Төрки академиянең форумында катнашып кайтты. Кадерле караучылар, Дөнья студиясендә кунакта тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков булды. Ул Алтай Республикасында булган тел конференциясендә катнашу һәм Казахстан башкаласында үткән Төрки халыклар академиясенең форумында булуы турында кызыклы мәгълүматлар бирде. Төрки милләтләребез бергә бәхетле яшәсен һәм башка барлык халыклар да.